Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясенең дини иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Без бүген Казан калабыз таш кала, күп калага баш калада. Бүген Татарстан автономиясенең 100 еллыгы уңаеннан һәм аның суверенитетына 30 ел тулу уңаеннан Казан мәркәзендә хайран тамашалар бара. Без иртәнге сәгатьләрдә Казанның йөрәге булган Печән базарында күп чараларның да шаһиде булдык. Дөньяда аналогы бик сирәк булган китапхана, милли китапхана ачылды. Әйе, иң борынгы халыклар, греклар, әрмәниләр, грекларда да иң зур, иң шәрәфле бүләк ул китап булган. Менә күрәсез, татар халкыбызга Татарстан хөкүмәте тагы да 40 меңлек матди ярдәм күрсәтеп, бу китапханага җан өрде. Я думаю, что эта библиотека будет предметом зависти очень и очень многих на долгие годы. Вы задали очередную планку. Но самое важное вот что. Будущее зависит от умных, интеллигентных людей. Интеллект – вот самый главный капитал будущего. И то, что на открытии библиотеки мы видим высшее руководство республики и государства, это значит, что будущее в наших руках. Всем удачи и процветания. Спасибо. Безнең сәнгатебез өчен, гореф-гадәтләребез өчен ил чикләре чакрымлар, кырыс холыклы вакыт киртә була алмады. Милләтнең кан тартышы көчлерәк һәм өстенрәк булып чыкты. Казан шәһәребез, баш калабыз, бөек шәһәр. Ата-бабаларыбызның азат һәм хөр яшәргә омтылган рухи мәркәзе генә түгел, ул мәдәният, сәясәт һәм икътисад өлкәсендә дә бөтен дөньяның аерылмас бер өлеше булып тора. Бөтен дөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисе, Татарстан хөкүмәте премьер-министрының урынбасары Васил Габдулгаяз улы Шахразиев без, татарлар, дөньяда йолдызлар кебек балкыйбыз дип, бәйрәм көнендәге хайран тамашадан милләтне тәбрик итте. Иң беренчедән мин Башкортстанда яшәүче татар халкын үзебезнең 100 еллык белән котлыйм. Һәрберебезгә дә саулык, сәламәтлек, иминлек телим. Аллаһ теләсә, менә шулай бергә дус булып, татарлыган булган өчен горурланып, милләт өчен эшләргә кулга кул тотышып тагын да барбыз дип ышанам. Шул вакытта мин бик зур рәхмәтем белдерәсем килә бөтен Башкортстанда яшәгән милләт кешеләренә. Чөнки алар безнең бәйрәмне хупладылар, килделәр, рәхмәтләр әйттеләр һәм катнаштылар. Шул вакытта инде Татарстан өчен 100 еллык зур бәйрәм. Без аңа ныклап әзерләнеп, хактан да инде соңгы көннәрдә менә шушы бәйрәм корабына утырып, ныклап йөрдек, катнаштык, ачтык, күңел ачтык һәм иң мөһиме татар халкы өчен без беренче тапкыр үткәрдек милләт җыены. Ул безнең Милли шураның киңәйтелгән утырышы булды. Һәм шушы милләт җыенында иң кирәк әйбәт безгә документларның берсен ул стратегияне кабул иттек. Бу безнең өчен бик мөһим иде. Чөнки бу стратегияне әзерләп кабул итү ул безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич белән куелган безнең каршыга. Шуңа күрә инде әйтәбез, без аның әмерен, бурычын үтәдек. 2 ел буенча бөтен Россия буенча йөреп, халкыбыз белән, милләттәшләребез белән очрап, алардан фикерләр җыеп, теләкләр җыеп, кайвакытта теге шелтәләр дә алып, ансы гына булмый бит инде. Менә без аларның бөтенсен дә җыеп, минем уйлавымча һәм анда эшләгән галим-галимәләр буенча, эшләү буенча без бик кирәкле матур идеологик документ кабул иттек. Шул ук вакытта шушы стратегиянең безнең тормышка ашыру юллары да күрсәтелде, анда да карар кабул иттек. Һәм хөкүмәт ягыннан әйтәбез инде, ул программага финанслар да караган. Шуңа күрә менә шушы бәйрәм көннәрендә ул бит инде өстәл әзерләнгәчтен ныклап әзерләнеп көткәннән соң кунакларың килеп, сыйланып, карап, бергә йөреп, бер-беребезгә зур рәхмәтләр әйтеп, Тагын икенче очрашуларга кайтып киткәндә генә, шул вакытта гына бөтенесе дә түгәрәк тә була һәм рәхәт тә була. Менә безнең өчен хактан да зур рәхәтлек бүген Казанда. Казанда дигәндә республиканың һәрбер авылында, һәрбер үзәгендә, һәрбер шәһәрендә менә шундый зур бәйрәм бара. Шуңа күрә безнең өчен инде иң мөһиме, Аллаһ теләсә, бәйрәмнән соң тагын әле сайлаулар да бар. Дөрес итеп сайларбыз, чөнки Татарстанның президенты 13 сентябрьдә сайлана. Ул Татарстан президенты гына түгел, кичә биек трибунада әйттеләр, ул бөтен татарларның президенты дип, шуңа күрә сөбханаллаһ, шулар белән барабыз. Барыбызга да иминлек, тагын бер кат бәйрәмнәр белән. Әйе, нәкъ Васил Габдулгаяз улы бәян иткәнчә, муен тамырларыбыздан да безгә якын булган башкорт халкы белән без Башкортстанда гомер кичерәбез. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын, мәңге яшәсен татар халкы. Бу көннәрдә без язылганнарны гына түгел, язылмаганнарны да күреп уку фазыйләтенә ирештек. Иң мөһиме, максатларыбыз бер. Теләк, омтылышларыбыз да бер. Безнең бүлешәсе малларыбыз юк. Бүлешсәк тә, җыр моңнарыбызны, күңел байлыкларыбызны, шатлык, куанычларыбызны гына бүлешүләребез мөмкин. Мөкатдәс халкыбызның бәхетле киләчәге, илебез, ватаныбызның кодрәте өчен килер буыннарыбыз алтын нәселләребезнең бәхетле сәгадәте хакына Татарстан җирлегенә мөбарәк аяклары белән баскан Башкортстан делегатлары, зыялылары исеменнән бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге җитәкчесе Ихлас мәчетебездә имам хатыйп Әл-Фәрид Әмир улы Дәүләтшин Татар автономия Совет Социалистик Республикасының 100 еллыгына багышланган милләт җыенын сәламләде. Бисмиллахи рахмани рахим. Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле Миңтимер Шарип улы, Галиҗәнәп Президиум, газиз милләт. Бөтен дөнья татарларының милләт җыенында күрешүләребез бик сөенечле күренеш. Саумы, милләт җыены! Бөтен елгаларның суы диңгез-дәрьяларга барган кебек, бөтен татарның күңеле Казан башкалабызга юнәлгән. Татарстан, җыйдың син безне көчле рухың белән иркәләп. Безнең халкыбыз җир йөзенә бөртек-бөртек булып таралып яшәгән халык. Русиянең һәр төбәгендә без килмешәк тә, диаспора да түгел. Кайда гына булсалар да милләттәшләребез берләшеп, тупланып яши. Дөньяның һәм Русиянең барча татар төбәк оешмалары исеменнән ТАССРның 100 еллыгы һәм яңарган Татарстанның 30 еллыгы белән җан йөрәктән тәбриклибез. Татар милләте, үз дәүләтчелеге булган халык. Дәүләтчелек татарны югары мәдәниятле милләт дәрәҗәсенә күтәреп, аның яшәеш рәвешенә зур үзгәрешләр алып килгән. Бу традицияләр бүген, бүген дә саклана. Ата-бабаларыбыз дәүләтчелеген җуйганнан соң да үзенең асылын саклап калу өчен барлык форсатларны файдаланырга тырышкан. Шул кыен хәлләрдә дә татар үзенең үзенчәлекле мәгариф системасын булдыра алган. Без китаплы халык, укымышлы халык. Ватаныбызның төрле якларыннан хәтәр җилләр исеп торса да, яшьләребез мәгърифәткә мәгърур омтылыш кичерәләр. Бүгенге тантанада ТАССРның төзелешенә һәм үсешенә җитди өлеш керткән Уфа татарларын да искә алып үтәсе килә. Мирсәет Солтангалиев, ТАССР җитәкчеләре Сахибгәрәй Сәетгалиев, Хаҗи Габидуллин, Зиннәт Моратов, Салих Батыев, Мөхәммәт Сабиров, Татарстанның Республикасының беренче премьер-министры, Галимҗан Ибраһимов һәм Гыйбадулла Алпаров, Татарстан Фәннәр академиясенә нигез салучылар, Рәфкать Мингәрәев, Әгъзам Галиханов һәм Ришат Булгаков 17 ел буена 63-80 нче елларда Татнефть оешмасында җитәкчелек итәләр. Һәр халыкның иң кыйммәтле байлыгы, Ватаны һәм хөррияте. Хактыр ки, тарихның каһарман уллары шул милләтебез арасыннан чыктылар. Бөек Җиңүнең 75 еллыгын каршылаганда без батырларыбызны да онытмыйбыз. Башкортстан татарлары арасында каһарманнар да бихисап. Муса Гәрәев, татарлар арасында бердәнбер ике тапкыр Советлар Союзы каһарманы. Мәгуба Сыртланова, хәрби очучы, Советлар Союзы каһарманы. Берлиндагы Плетзензия төрмәсендә һәлак булган Муса Җәлилнең 10 көрәштәше арасында өчесе Башкортстаннан. Гариф Шабаев, Сәлим Бухаров һәм Фуат Булатов. Кара генерал, партизан отрядларын оештырган легендар шәхес Чехословакиянең милләт батыры Даян Мурзин. Газиз Заһитов, 45 нче елның 30 нчы апрелендә беренчеләрдән булып Рейхстаг бинасы өстенә кызыл байракны кадаган батыр. Якташыбызны һәйкәлдә сынландырган өчен Татарстан Республикасы Хөкүмәте һәм Татарстан халкына чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Тынычлык ул сугыш булмау гына түгел, ә тынычлыкны саклау өчен көч-куәтнең булуыдыр. Тынычлык, ул кардәшлек һәм хөрмәт итешү. Бу республика-ара мөнәсәбәтләргә дә кагыла. Шуның көчле дәлиле дә, 27 нче август көнендә Казан мәркәзебездә халык шагыйребез Мостай Кәримгә һәйкәл ачылуыдыр. Халкыбызның тормышы бер төрле әхлаки кануннарга, кагыйдәләргә корылган. Без бит сабыйларыбыз туганда бер төрле дога белән каршылыйбыз һәм ахирәткә күчкәннәребезне бер төрле дога белән озатабыз. Ил атабыз Рөстәм Нургали улының туган телебез хакында саф хисле мөрәҗәгате йөрәкләрдән йөрәкләргә капка ачты. Һәр гасырның, һәр дәвернең хәл итүгә җитешкән мәсьәләләре була. Менә шуларның берсе, егерме беренче гасырда туган телебезгә килгән бер афәттер. Без бит үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә үз үз көебез булсын дип гомер кичерәбез. Татар халык мәкалендә сандугач оясында сайрый диләр. Ни өчен соң әле безнең йорттагы сандугач безнеңчә сайрамый? Уфа мәркәзебездә ата-аналар мәктәпкә балаларын тапшыралар да, безнең баланы туган тел дәресләренә йөртмәгез, туган тел безгә кирәкмәс дип әйтә салалар. Күрәсез, кәкре агачның шәүләсе туры булмас. Уфа шәһәре Ихлас мәчетебездә бу мәсьәләне инде чирек гасыр фикерлибез һәм бөтен мөмкинлекләр белән туган телебезне сакларга тырышабыз, чөнки гайрәт бездән, уңышлары Аллаһыдандыр. Галимҗан Ибраһимовның туган телгә багышланган шундый сүзләре бар, Тел, уйлауның коралы, уйның калыбы. Миллият бинасының нигез ташларыннан иң ныклысы, тел. Телнең эчендә халыкның рухы, моңы, уй һәм тойгысы яшеренгән. Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез Ватан чүгәчәк, таркалачак. Динсез бер милләт, һичшиксез, изеләчәк. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә әйтелгәнчә, Ком җыелып таш булмас, кол җыелып баш булмас. Аллага шөкер, Казан калабыз таш кала, күп калага баш кала. Көлтәне көлтә итеп торучы нәрсә, аны кысып бәйләгән бау булганы кебек, халкыбызны бер милләт итеп туплаган Татарстан Республикабыз бердәмлек һәм татулык мәркәзе булуын исбат итә. Үз гамәлләрендә дәвернең иҗтимагый-сәяси мәсьәләләрен хәл иткән шанлы Татарстан, халыклар бәхет-сәгадәте, милли мәгарифебез өчен гайрәтле көрәшче сыйфатында бөтен кешелек дөньясы өчен биниһая кадерледер. Әле генә Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шәйхразиев татар халкының гамәл стратегиясен безләргә бәян итте. Стратегия Русиянең төрле төбәкләрендә халкыбыз тарафыннан фикерләнде. Ул милләтебезнең йөрәгенә дәрт, кальбенә куәт бирде. Стратегиянең асылы тормыш сәхнәбезгә мөкатдәс көч белән керсен иде. Бүген халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче милләтебезнең рухи җәүһәрләре җыены. Без милләт өчен яшик, милләт безне яшәтәчәк. Нәкъ Исмәгыйль Гаспралы әйткәнчә, Бер булыйк, тере булыйк, эре булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк. Зур рәхмәт. Вәгаләйкүмәссәлам. Ә хәзер сезләргә Казан башкалабызны нурландырган милләт җыенында катнашкан шәрәфле кунакларыбыз үзләренең җәүһәрле хисләрен өләшә. Без Башкортстаннан килгән татарлар. Татарстаныбызны 100 еллык бәйрәме белән тәбрикләп бүген чыгыш ясадык. Альфред Дәүләтшинның чыгышы күңелләргә хуш килде. Без горурланып утырдык. Ул шундый итеп һәрбер сүзен җиренә җиткереп әйтә белде. Залда утырган һәр кешенең күңеленә бөтен сүзе, басымы йөрәгенә үтеп керә алды. Горурландык. Мин үзем Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе булам. Ул инде без Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп киләбез. Ленария Мөслимова. Үзем тумышым белән Уфа шәһәреннән, мин Башкортстан кызы. Монда укырга килгән идем, инде торып калдым, дип әйтик, югары белем алганнан соң. Әлеге бүгенге бәйрәм, без инде аны Казанның Иске Татар бистәсендә 8 ел рәттән уздырабыз. Бу заманча шәһәр татар мәдәниятен үстерүче фестиваль буларак елдан-ел үсә. Быел инде без аны парклар дирекциясе белән берлектә оештырабыз. Сез күрәчәксез, әле бүген башланачак монда иммерсив спектакль. Чөнки бүген аның төп идеясы ул татар дизайнерлары арасында тагын иммерсив шоу күрсәтү, милли киемнәрне киеп, шундый традициягә әйләндерү. Ел саен 30 август көнне татар киемендә үзеңне иркен, матур хис итү, Казан уртасында чын татарча шундый мөхит тудырырга тырышабыз. Дизайн маркет бара, шулай ук параллель рәвештә фото төшеп була. Әле мәдәни программадан кала белем алу программасы да каралган. Мәсәлән, фестивальнең беренче көнендә лекторийда ничек татар телен комадан чыгарырга дигән дискуссия уздырдык. Татарстанның 100 еллык юбилее буенча фикер алыштык, 30 еллык суверенитет буенча. Шундый инде без яшьләр ягыннан үзебезнең һәрвакыт позициябезне күрсәтергә тырышабыз һәм шәһәрдә үз урыныбызны билгеләргә гел омтылабыз. Башкортстан татарлары һәрвакыт беренчедән инде Әлфрид чыгышы буенча нигезләнгәндә, ул сугыш вакытында да бездән күп геройлар булган, нәкъ татар кешесе инде Берлинга да барып үзен күрсәткән дип әйтик. Шулай ук күпчелек татар зыялылары да ул Уфа шәһәрендә туган, мәдрәсәләрдә эшләгән, һәрвакыт белем алырга омтылган һәм инде Башкортстаннан килгән шәхесләрне караганда инде горурлык кына туа һәм шушы дәрәҗәне без инде бүгенге буын төшермәскә, тагы да алга алып барырга, тагы да күтәрергә тырышырбыз. Минем дә Татарстаным 100 еллыгы белән котлыйм чын күңелдән. Бәхет булсын, исәнлектә, саулыкта, озак-озак гомер яшәргә тулсын. Барыгызга да исәнлек, саулык, шатлык. Без инде Стерлитамак шәһәренә татар конгрессының агзалары монда бүген килдек Татарстаныбызның, үзебезнең Мәккәбезгә аның 100 еллыгы белән котларга. Бик шатбыз Татарстанның шундый алга киткән өчен. Без татарлар инде әз генә Башкортстан татары әзрәк Татарстанга караганда 1,5 миллион татар, шуның белән бик горурланабыз. Татарстан безнең Мәккәбез 100 еллыгын бик шатланып каршы алабыз да. Исән сау булсыннар, дус яшик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Рад в этот раз посетить город в составе делегации от нашей республики, от Башкортостана. Групповое такое посещение, посещение в коллективе, когда рядом единомышленники, оно позволяет совсем по-другому почувствовать этот праздник и совсем открываются другие эмоции. И рад, что всегда есть с кем поделиться ими, вместе пережить вот эти вот приятные минуты. Рад, что Казань, являясь столицей всех татар, нас продолжает радовать, цвести. Желаю этому тысячелетнему городу быть таким же вечным, долгим, цветущим, радовать всех нас. С Днем Республики, с Днем Столетия! Минем өчен бик кадерле көн, чөнки 30 ел элек декларация кабул ителгән иде. Ул вакытта мин 12 чакырылыш депутаты идем. Һәм 30 августның беренче сессиясенең беренче утырышы, иртәнге утырышы минем чыгыш белән башланып китте. Һәм сессияне без соңыннан безнең Фәндәс Сафиуллин декларация текстын укыды, төнгелек якта инде декларация кабул итте. Шуңа күрә ул бик тә хәтердә калган. Һәм минем генә түгел, безнең эчендә милли җаны, татар җаны булган һәр кеше өчен бүгенге көн кадерле. Ходай рәхмәте, менә 30 ел буе без инде бу көнне иң зур бәйрәмебез дип, ләрнең берсе дип саныйбыз. Һәм дә әгәр дә шушы бәйрәм Казанны мактыйлар, анда бик яхшы бездә Казанда, Аллага шөкер. Ләкин әгәр дә безнең читтә яшәүче, Казаннан читтә яшәүче безнең милләттәшләребезнең булышлыгы, аларның без чын мәгънәсендә фикердәш һәм көрәштәш икәнлеген тоймасак, без бу декларацияләрне кабул итә алмаган булыр идек. Ул 30 август көне ул бөтен татарлар бәйрәме дә, республика бәйрәме генә түгел, бөтен татарлар бәйрәме дә дип исәплим. Һәм дә шушы кичә генә менә безнең милләт җыены булды. Милләт җыенында без горурланып утырдык. Бөтен Россия төбәкләреннән килгән 500 ләп безнең милли җанлы кешеләребез белән бергә тагын бер мәртәбә без алга ничек безнең милләтне саклау юллары турында бик эшлекле сөйләшү булды. Анда Башкортстаннан килгән безнең делегациянең чыгышлары чын куанып утырдык. Алда сезгә бик зур рәхмәт. Мин дүрт юллы шигырь белән генә тәмамлыйсы килә. Инешләрнең башы чишмә булыр, изгелекнең башы тугрылык, яшәү бәхет. Илең синең өчен, син ил өчен булсаң горурлык. Кичә мин Муса Җәлил исемендәге Казан опера һәм балет театры сәхнәсендә Татарстан Республикасы президенты Минниханов Рөстәм кулыннан зур бүләк алдым. Татарстан Республикасының югары мәктәбенең атказанган хезмәткәре мактаулы исеме бирелде миңа. Мин бу гади бер татар укытучысына, аның хезмәтенә, туган телебезне саклауга керткән өлешенә шундый зур бәя итеп кабул иттем. Бу бүләкне мин Татарстан һәм Башкортстан республикаларының хезмәттәшлеге, бу ике республиканың һәм Русиядәге уку, югары уку йортларының, шулай ук Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгының, Башкортстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгының, безнең ике тугандаш халыкның иҗтимагый оешмаларының хезмәттәшлеге нигезендә барлыкка килгән шундый бүләк дип уйлыйм. Киләчәктә бу бүләкне алгач та инде мин киләчәктә милләтемә, туган телне саклауда тагын да җиң сызганып хезмәт итүгә бер этәргеч итеп, шатланып, туган республикама, туган ягыма кайтып китәм. Мин бик шат, 1000 еллык Казаныбызда үзебезнең Татарстаныбызның 100 еллыгын үткәрергә җыелдык. Бөтен чит илләрдән, бөтен Россия төбәкләреннән җыелган дусларны, кардәшләрне, үзебезнең туган халкыбызны күрәбез бүген. Пандемиягә карамыйча, үзебезне шунда килеп, Татарстанны яратканны белдерәбез бөтенебез. Мин менә шуңа бик шат. Бөтенесен котлыйм илебезнең, Татарстаныбызның 100 еллыгы белән. Башкортстан Республикасы татарлары милли мәдәнияте автономиясе исеменнән Татарстан АССРның оешуына 100 еллык бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Без Башкортстан делегациясе бик күркәм, бик күңелле бәйрәмдә булдык. Һәм безнең совет әгъзаларына да шундый зур игътибар булу, Татарстан ягыннан татар мәдәниятен, телен үстерүгә булган игътибарны тоеп яшибез. Мәсәлән, безнең совет әгъзасы, филология фәннәре докторы Насыйпов Илшат Сахиятулловна Татарстан Республикасының атказанган югары мәктәп эшлеклесе дигән зур исем бирелде. Бу безнең Башкортстан тарафыннан телне, мәдәниятне саклап саклауга булган хезмәтне бәяләү дип таныйбыз. Һәм безгә булган мөнәсәбәт, безнең белән булган теләктәшлек өчен Татарстанга, Татарстан хөкүмәтенә, татар дөньясына бик зур рәхмәтлебез. Татарстанга мәңге яшь булуын, гөрләп чәчәк атуын телибез. Минем әби-бабаларым Минзәлә төягеннән килеп, Борай районында биш мәчет булган безнең Кизгән авылында. Шушы мәчеттә тәрбия биргәннәр. Аларның тәрбиясе менә дүртенче буынга миңәргә килеп җиткән. Мин шушы тәрбияне үземнең оныкларыма, оныкларым үзләренең балаларына бирсәләр, без үзебезне чын милләт дип санар идек. Ни өчен дигән чакта, мин бүгенге көн белән омтылыш белән яшимен, буыннар чылбырым белән горурланам. Алдагы көндә дә буыннар чылбыры өзелмәсен иде. Мин тумышым белән үзем Башкортстаннан, Тәтешле районыннан. Хәзерге вакытта без Казанда, Казанның үзәгендә, Татарстанда һәм шундый зур чара Печән базары фестивалендә һәм менә күрә без һәрбер кешедә нинди милли, зәвыклы, матур итеп киенеп килгәннәр. Хәтта һәрберебез 18-нче, 19-нчы гасырга кайттык сыман җәдидчеләр заманына. Менә бу безнең күлмәк тә, бу инде 18-нче гасыр эскизлары буенча эшләнгән милли изү, калфак һәм чыннан да күбрәк безнең кызлар, ир-атлар шундай матур итеп, милли зәвыклы итеп киенсә, нинди матур һәм нинди без калганнарга да шундый бер пример булыр идек. Аллаһының рәхмәте белән менә без бүген үзебезнең баш калабыз Казанның мәркәзендә шушындый олуг бәйрәмебезне бәйрәм итәбез. Хөрмәтләп, төрле төбәкләрдән, Рәсәйнең төрле якларыннан килгән кунаклар белән очрашып, аның көне дә матур, халкы да матур. Монда халыкны күреп, шушылай алай көләч йөзләрен күреп сөенәбез. Чөнки татар халкының аның киләчәге һәрвакытта да үзендә булды. Һәм шушы халыкның саклавын инде менә ничәмә көннәр буенча шушындый бәйрәмнәребезне алып барабыз икән, шушы төбәкләрдә булган халкыбыз белән без аралашып яшибез икән, әле татар халкы яшәячәк. Шуның өчен төрле төбәкләрдән килгән кунакларыбызга да зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Шушы җитәкчеләребезгә дә дәүләтне алып барып, безнең халыкны туры юлдан алып барырга сәбәпче булган җитәкчеләребезгә дә олуг рәхмәтләремне җиткереп, киләчәктә дә бергә-бергә Аллаһының юлында булып, халкыбызны, милләтебезне саклаучылардан булып, үзебездән кала торган мирасларны да хәерле дәвамчыларга тапшырырга насыйп әйләсә иде. Әлбәттә, менә милләт ул динсез була алмый. Дин шулай ук милләткә бәйле булганын, ул сөяк, менә ит сөяксез булмаган кебек, алар икесе бергә булганда гына бәйләнеш бар. Безнең олуг галимнәребез Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләрен алган вакытыбызда да ул бит инде үзе татар кешесе, милләт буларак, аның бит инде тулысынча дин белән бәйләнешне, дөньяны алып барганлыгын бәйли. Ул бит бер кайчан да бер якны гына алып барырга кушмаган. Шуның өчен менә безнең бу өлкәдә кайсы гына юнәлешне алмыйк, ул инкыйлабтан соң, инкыйлабка хәтлек булган, әйе, татар интеллигенциясе, алар һәрберсе дә дин белән бәйләнештә булган. Менә шушы галимнәребезнең эшен алып барыйк, шушы Шиһабетдин Мәрҗанидән башлап, шул ук вакытта Ризаэтдин Фәхретдин хәзрәтләре, Муса Бигиевлар булсынмы, алар милли сугарылыш белән алып барганнар. Шуның өчен дә менә хәзерге вакытта да безнең дәүләтебез шушы юнәлешне бик матур итеп аңлап, дингә үзләренең аллары белән басты икән, әйе, әле без яшибез, динебез дә барачак, һәм шулай ук тәрбия өлкәсендә дә халыкның динсезлеге күренсә, әйе, без адашуда, саташуда булырга мөмкин. Шуның өчен без бергә үрелешеп барганда гына безнең киләчәгебез була, иншалла. Сезләргә дә саулык, сәламәтлек. Менә Башкортстаннан килгән кунакларыбызга без һәр вакытта да хөрмәт белән карыйбыз, чөнки ул ике халык һәр вакытта бергә булды һәм бердәм дә булачак, иншалла. Һәм Аллаһының рәхмәтен алып бергә яшәргә насыйп әйләсен иде. Менә шундый бөтен татар конгрессы оештырган, алар безгә бик кирәк. Менә без монда җыелышабыз, бөтен Россиядән татар, значит, оешмалары инде. Без үзара сөйләшәбез. Менә шунысы бик кирәк. Но быелгы очрашулар, алар икенчеле без аларга карыйбыз. Быел бит тысячелетие, то есть не инде, столетие Татарстана, да. И аннан соң менә перепись населения безнең алда. Менә ничек ул перепись населения халык чутлауга. Без бер, без беребез белән кичә бик яхшы шундый кич утырып чәй эчтек инде. Менә ниләр инде. Аннан соң 75 ел Победы. Менә татар телен саклау буенча, культура саклау буенча, менә шул вопросларны инде без барыбер заманда шуның белән шөгыльләнәбез. Менә Рустам Нургалиевич әйтте бит инде, бөтен татар теле саклау ул энтузиастлардан тора хәзер. Менә ул, карагыз, менә бу энтузиастлардан тора иртәгәге татар теле саклау. И ВКТның эшләвен ул бик күзәтеп бара, бик аңар зур, значит, игътибар бирә инде. Шуңар инде менә ул шуңар карый. Мы все из Башкирии, но мы живем в Ханты-Мансийском округе, но постоянно посещаем Конгресс татар, как бы нам очень помогает и Башкирия, и Татарстан, но Татарстан в основном нам полностью оказывает помощь во всех наших мероприятиях, открывание школ, учебниками и все остальное. Татарстаннан читтә яшәсәк тә, безнең үзебезнең гореф-гадәтләребез сакланып калган. Шулай ук Сабантуй бәйрәмнәрен елда үткәрергә тырышабыз. Шулай ук дини бәйрәмнәребез дә үтеп тора. Ураза бәйрәмнәрен, Корбан бәйрәмнәрен бик көтеп алабыз һәм дә үткәрәбез. Татар, башкорт телебезне онытмыйбыз, бергә яшәйбез, бергә булыйк, бердәм булыйк, бер-беребезгә ярдәм итик. Я возглавляю организацию татар в городе Нягань, в Ханты-Мансийском округе, которая объединяет также татар и башкир. Родом я из Башкортостана, родилась в Гафурийском районе, деревня Котлыгузя, недалеко от Куштау. Каждый раз, когда мама была маленькая, вернее, когда я была маленькая, мама, проезжая, рассказывала: вот менә монда, балакаем, Йөрәктау, без шушы Йөрәктаудан җәяү йөрдек. Она училась, обучалась в институте педагогическом, и они ходили пешком оттуда. Вот. Ну, что я хочу сказать. Мама преподавала татарский язык. Несмотря на то, что мы выросли в такой среде, где, конечно, окружали нас практически, подруги у меня были русские, обучалась я также. Тем не менее, выехав за пределы этнородины, очень хочется, ощущаешь дефицит коммуникации со своими. Поэтому нам пришлось в 90-х годах объединиться и создать свою организацию татарскую, которая объединяет, я еще раз говорю, и татар, и башкир. Живем мы дружно, надо сказать. Киләчәктә дә инде шундый зур бәйрәмнәрне үткәрергә язсын. Менә әле бит үткәрдек, үткәрәбез, билгелибез Татарстаныбызның 100 еллыгын, 30 еллыгын суверен игълан иткәнгә, менә икътисади бәйсез, көчле бер республика булып киләбез. Башкортстан туфракларында инде тудык, үстек, анда хезмәт иттек. Татарларыбыз Башкортстандагы башкортларыбыз белән бүген дә күрешеп яшибез. Зур бер өзлексез элемтәдәбез. Мин әле монда милләт йортында хезмәт кылам. Аксакаллар шурасын җитәклим конгресста. Эшләр бар, Аллага шөкер. В первую очередь, действительно хочу поздравить. Праздник очень хороший, праздник светлый. Праздники, они объединяют, и сегодня мы здесь видим, как все люди объединились вместе, все ходят рядом. Это чувствуется атмосфера. Я думаю, вот главное, это как раз то, что объединяет людей, это вот совместные действия. И неважно, где мы находимся, в Татарии, в Башкирии, в Западной Сибири, в любой точке нашей России, душевно мы всегда вместе. И вот такие вот моменты, такие праздники, они нас всегда объединяют. Поэтому я всем желаю именно духовной близости, душевной близости, уважать друг друга, любить друг друга. И тогда, я думаю, мы все будем жить очень хорошо. Субханалла, олуг матур җыенда җыелышып, бердәм булып, сөенеп, куанышып килдек без Башкортстаннан илебезнең, үзебезнең мәркәзебезгә, Казаныбызга, зур, матур, олуг бәйрәмгә. Бердәмлек, татулык чагыла. Һәрбер сөйләшүебездә, һәрбер менә йөзебезнең нурларыбыз менә шулай бер-беребезгә агыла. Сөенәбез матур чыгышларга, кешеләрнең илһамлы, дәртле тормышларына һәм менә шушы мәркәзебезнең кунакчыл, бер яктан гади дә, бер яктан көчле дә, бердәм булып, бер-берсен менә шулай безне җыеп, олуг бәйрәмне бергә бәйрәм иткәнебез сөендерә, куандыра. Бергә яшәргә насыйп булсын шулай да. Теле барның иле бар. Әйе, дөньяда һәрбер милләт бу бәхеткә ия түгел. Үзенең җөмһүрияте, үзенең мәмләкәте булган бәхеткә һәрбер милләт мондый ия түгел. Менә безнең халкыбыз тарихи яктан мөгаен шундый тупланган булгандыр, аның шундый эчке омтылышы булгандыр, оешу, эчке оешу көче булгандыр. Менә шул күп гасырлык, күп мең еллык шундый тарихи юлыбыз бар, әй бит. Менә безнең шулай килгәнбез, килгәнбез, менә инде хәзер шул дәрәҗәдә без. Безнең телебез бар, безнең моңыбыз бар. Без бүген шатланабыз, горурланабыз, ләкин шул вакытта без үзебезнең иңнәрдә җаваплылык хисен дә тоябыз. Без үзебезнең менә телебезне сакларга тиешбез. Ата-бабалардан килгән рухи хәзинәләребезне саклап, үстереп, киләчәк буыннарга тапшырырга тиешбез. Шуңа күрә бүген безнең зур бәйрәм, без монда җыелдык һәм шуның белән бергә безнең өстә зур җаваплылык. Менә шул җаваплылык тойгысын без үзебез белән алып барырга тиешбез. Киләчәк буыннарга тапшырырга тиешбез. Я Ходаем, мине әткәм, әнкәмне, барчабызны ярлыка. Якты бәхетләрне ач, дөнья ахирәттә. Шатлык, куаныч белән булсын юбилейлар да, киләчәгебез дә, иншалла. Бүген стратегия кабул ителде. Ул стратегия безнең татар милләтенең киләчәккә юнәлешләрен күрсәтә. Хәзер бу стратегияне, бу бит инде төп кыйбла. Һәм бу кыйбланы хәзер конкрет планнарга әйләндерергә кирәк. Иң беренчесе инде ул менә мәгариф системасын үстерү. Сез укыгансыз стратегияне. Мәгариф системасын уку, яңа татарлар әзерләү һәм яңа интеллигенцияне барлыкка килү. Менә шул яңа интеллигенцияне үстереп, татар телен үстереп, без килеп җитәргә тиеш шул вакытка татар кешесе булган шахид, ул татар телен белмәсә, аңа уңайсыз булырга тиеш. Чын татар, чын культур кеше буласың килсә, татар телен белеп, татар телендә аралашып, татар телендә яшәргә кирәк. Һәм яңа интеллигенция үстерү. Мәктәпләр ачып, менә полилингваль комплекслар булсынмы, төбәкләрдә мәктәпләр булсынмы, татар, татар теге күмәк яшәгән Россия өлкәләрендә татарлар булсынмы, анда мәктәпләр төзергә кирәк, укытучылар әзергә кирәк. Һәм яңа интеллигенцияне үстереп, татар телен күбертеп, күпертеп киләчәккә барырга. Казанда без моңланып кайтабыз, туган телебезне монда ишетәбез, тарихны күтәрәбез, үзебезнең йөзләр еллык тарихыбызны, шуны телебезне, аның тарихын күтәрәбез. Шушы безнең эштә, минем эшемдә дә бу нык терәк булып тора миңа. Казан безгә терәк тә, безнең татар дөньясының, бөтен дөнья татар дөньясының маягы булып тора. Җылытып тора безне. Әйе, эшкуарыбыз Мөдәррис Хәсән улы Шаһабетдинов әйткәнчә, көлтәне көлтә итеп тоткан нәрсә аны кысып бәйләгән бау булган кебек, бөтен татар дөньясын бергә берләштергән, аңа җан өргән, куәт һәм шәрәф биргән Казан баш калабыздыр. Туган җирем елгасыннан алып, тутырырмын суның салкынын. Мин Казанга бирә алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялкынын. Күзләремә алтын нурлар кайтты, күрәсезме, ничек балкыймын. Мин Казанга бирә алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялкынын. Мин ышанам сиңа, серле Казан, мин ышанам сиңа, алтыным. Мин Казанга бирә алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялкынын. Казан мәркәзебезнең мәркәзендә булган Хайран тамашадан оештырылган программабыз инде азагына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Эй, газиз милләт, әнә шулай мөхәббәт, өлфәт, сөю, сәгадәт белән гомер кичерик.